Дәйіп туған, бұйыл бетінде біздің қадірлі ғазиз шағирыбыз Мөдәррис Әгъләмовқа да исән болса 75 яш болған болары, шақты кетіп барды. Мен де Мөдәррис аға белән арашу бәхетенә ештім. Әлі сен бигрәк тә қадірлідір, һәм сеңа Мөдәррис ағаны күбрәк тә белгәнсеңдер, чөнки студент йылларынан бирле белгән абзыйыбыз. Ул вакытта инде мин Тәкән Шултан мәктәбе укучысы, аның шул хәтле каян чыккан бу Пушкинга ошаган дип Бакенбардлы дигән төшкән беренче китапларында име, шул Мөдәррис абыйыбызның менә ул җыр телле, шул хәтле рәхәт менә аралашып утыра торган шәхес, аның белән нинди менә рәхәтләнеп утырган чакларда әйтеп инде фәһемле. Шул вакытта име җыр телледә булган чакларын ничек менә искә аласың? Кызык вакыйгалар булдымы? Мөдәррис Әгъләмов ул үзе бер эпоха инде. Безнең өчен бигрәк тә 1979 елда әйтеп узган гасырның менә шул 1979 елда Казанга килдем мин һәм миңа калса без ана шул елда ук танышканбыздыр да инде. Без чөнки Зөлфәт абый белән, Фәннур Сафиннар белән, Фаил Шафиуллар белән танышкач, Мөдәррис абый белән дә шул вакытларда танышканбыздыр дип уйлыйм. Ләкин бик исемдә калмаган, ләкин шул вакытлар булырга тиеш. Аралашмыйча калмаганбыздыр. Ләкин чөнки соңыннан без аның белән тулай торакта бергә яшәдек. Безнең бүлмәдә яшәргә мәҗбүр булды ул. Шул торак мәсьәләләрне бәйле рәвештә һәм анда булганда бик кызыклы вакыйгалар да була торган инде. Без инде бергә бит инде. Һәр даим дигән кебек инде Газин Мурат, Мөдәррис абый инде безнең лидер дип әйтик инде, үзе безнең әкә дип йөртәбез. Хөрмәт итеп. Ул ата бит әле әкәгә дә бер 30ларның ягына без әле үзебезчә төрттерәбез, без максималистлар ниләр үзебезчә инде төрттерәбез, чөнки беләбез күп шагыйрьләр, зур шагыйрьләр, анда 37 яшендә үлгән Пушкиннар әйтик, безнең Җәлилләр 36да, 38ләр арасында дигән кебек инде бик күп шагыйрьләрнең исемнәрен беләбез бит инде. Без инде алар әле ул яшькә килеп җитмәгәннәр, ләкин озакламый анда җитәчәкләр. Шуңа күрә без инде үзара үшеклибез инде. Җүнле шагыйрьләр 37 яшьтә үлә дип инде, сезгә дә тиздән озакламый дип инде. Аны гына түгел, башкаларны да, Нияз Акмалларны да шулай без үшекләп Фәннур Сафиннарны да инде. Алар үзләренчә шаярын кабул итәләр, үткәреп җибәрәләр иде инде. Һәм аны 60 яшь үткәрде Зөлфәт абый бер искәртеп тә үткәрде, үзенең юбилеенда, кичәсендә җүнле шагыйрьләр бу хәтле юк яшәмиләр дип. Ләкин алай булырга тиеш түгел, шагыйрьләргә булай да теге гомер ул хәтле нык бирелмәгән, мәсьәләләр теге аяныч язмышлар белән күбесе яшиләр дигән кебек. Шуңа да карамастан Мөдәррис абыйның ул вакытта табигать баласы, Аллаһы баласы дип әйтик инде, гаиләсе дә ул хәтле барып чыкмаган ул вакытларда. Шуңа күрә безнең белән аралашып яшәде дә инде. Біз инде яшәгәндә төрле вакыйгалар була инде, иртән монда көндезме яшәгән вакытларда инде. Шуңа күрә менә мисал өчен biz шундый уйлап тапкан инде. Без анда үзебезчә китап киштәсе бар, бер кырыйда инде торган китаплар, төрле шагыйрьләрнең инде ул вакытта инде дан китапларда түгел бит инде, юкка тышлы инде, таушалган китаплар инде, күбесе шигырь китаплары була инде шагыйрьләрнең гадәттә. Шуннан инде мин монда инде Аркадий Зәйдулла утыра, Газин Мурат, Лейсел Кәрнәйләр инде, Мөдәррис абый үзе шунда. Әйдә мин әйтәм, һәрбер шагыйрьдән мин юлларын укыйм, 4 еллык шигырь укыйм. Сез шуңа әйтегез кемнеке икән? Мин инде укыйм анда әйтик, Фәннур Сафинның анда, мин музей ачтым, анда йөрәгемдә музей ачтым, анда Җәлилләрнең хатлары бар, Фатих Кәримнең хатлары бар дигән укыйм. Аны инде сарада әйтәләр инде, бу Фәннур Сафин диләр инде. Әйтик, анда тагын шундый инде йөрәкләр турында язасы бар әле дип Гәрәй Рәхимнең бер шигырен укыйм икән, шуңа охшаш инде. Бу Гәрәй Рәхим дим. Мин бер вакытны Мөдәррис Әгъләмовның китабын алдым да, бер шигырен укыйм инде, 4 еллыгын укыдым да. Кемнеке бу дим? Уйланып тордылар да, Мөдәррис абый әйтә, булай итеп Рәшит Әхмәҗанов кына языла дигән була. Менә шуннан соң инде мин тоттым да әйтәм, Мөдәррис абый шигырь дигән, диткән булды инде. Әллә жюри кыланды инде, теге үзенең шигырен танымаган булып инде. Балайлар шахылдап көлделәр инде теге. Менә шундый бер вакыйга булып алган иде. Инде без теге бергә яшәгәч, безнең кайберләребез кайтып китә, Күкмәрәгә кайсы Чуашстанга кайтып китә, кайсы Башкортстанга. Мин калдым бер вакытны 1 май вакытларында инде. Ул вакытта инде кыры законнар кергән вакытлары, 1 май көннәрендә кибетләр эшләмидер. Ничектер шундый бер шәрәп аласы килеп китте буга инде Мөдәррис абый икебезнең икәү киттек. Моның инде башында айралам кипке дип әйтик инде, шундый бер зур кипке ул көне май аенда булган инде, менә шундый бер күзрекле кипкесе бар инде. Киттек була, мин ди бер кибет белән киттек шунда ди.
Шуннан шул кибеткә бардык, ул инде Кремль тирәсендә генә кибет, ул хәзер дә бар. Шунда кирдек тә, бу сатучының беләм инде, кибеттә әйберләр сатылмый. Как таковой дип әйтегән дөрес әйткәндә. Шуннан кибетчегә килде дә, Мөдәррис абый кипкесен салып башын булайт диде. Аның инде ул гадәттә башы пеләш бит инде. Кипкене кеш пеләш күренми. Бу инде үзенчә визитный карточкасы булгандыр инде Мөдәррис абыйның. Булай тиргәш инде башын иде дә мокрый есть дигән булай инде. Мокрый есть дигән инде теге сухой дибез бит инде, кара аракы дип әйтү булгандыр инде вакыт, хәмер дип инде. Монда мокрый дигәч инде бу үзенчә шәраб дигән сүз булгандыр инде аның Мөдәррис абыйның. Мокрый есть дигән булай инде теге. Ачык рәвештә сатмыйлар кибеттә. Теге сатучы аңлады Мөдәррис абыйның башын күрүгә кипкене салган бит инде. Артык иштән кирәксез диде дә шушы белән менә шунда миңа истә калган тик кызыклыгы менә шушында кипкенең шулай башын прилавка өстенә куеп, башына туры сатучыга нәрсә куябыз бит, кулга күрсәтәбез, үзем исем фамилия язган. Шунда менә бер вакыйга булып алган иде. Юк, монда өстәп кенә куясы килә. Хәтта халык шагыйрь шулай буларак диштейин ул. Али шали не гады Халык шагыйрь шунда инде. Анасы инде ул үзенең танышу история җиләде бу сатучының ничек белгәне, аның фаҗигале язмышлы хатын булып чыкты, шулай ук. Алар таныш булганнар инде. Күпмедер дәрәҗәдә инде. Аннан соң безнең бер җыелып утырабыз шулай Язучылар союзында, мөштәри урамында Язучылар союзының янында бер бина бар иде. Ул бина юк инде хәзер, аны сүттеләр. Агач бар иде шунда. Салават күперләр шунда утырабыз. Шунда утырган вакытта бер сөйләшеп утырабыз, Салават күпере редакциясе инде. Мөдәррис абый шигырь укый, язган инде ул. Шунда шигырь бар аның, ачыгыз тәрәзәгезне дигән. Ашыгыз тәрәзәгез булса да инде ул теге бик мәгънәле фикер. Шигырь инде ул анда тәрәзә, монда инде ул үзегезнең шәхесләрне ачыгыз, шундый рухи остазларыгызны табыгыз дигәннәр. Газинурга багышлапмады ул. Шундый шигырь язып, менә Газинурга багышланган дип инде. Шуны укыды да инде. Газинурның ул вакытта инде шушы Язучылар союзы ишек алдында гына торган чагы, анда инде шундый бер алачык талиб әйтегәндә йортта торган вакыты. Шуңа Газинурга карап шу шигырьне укыды. Ашыгыз тәрәзәгез булса дип әйтте дә, Газинур әйтә, үпкәләгән тонда инде. Мөдәррис әкә, синең ул шигыреңнең сүзләреңне тыңлап, мин тәрәзәне ачкан идем, караклар тәрәзәдән кирип, минем яза торган аны кетергән шалбарны урашып киткәннәр. Чынлап та аның шалбарын урлаганнар ул вакытта Газинурның. Ашып киткәннәр. Мөштәри урамы инде. Мөштәри урамы шунда туры килде, менә шундый әйбердә. Мөдәррис абый инде кулын селкәп китте инде. Дигән булыр инде. Сез бит әле ни Язучылар түгел бит, сез укучылар бит әле, укучылар түгел, сез язучылар бит әле дип, укучылар түгел бит, язучылар гына диде, шулай итеп пишеп китте инде. Шундый бер вакыйга истә калган Мөдәррис абыйның шулай ук. Бу шеш утырганда инде. Аның белән кызыклы хәлләр Мөдәррис абый белән күп булды инде ул. Аны шул кызык хәләтләреннән чыгып, бәлки аның ятимлектә шулай булгандыр инде, нәрсә туры килсә, шуны охшаган бит инде ул. Минем бәйле бер балалар хикәясе дә яздым, юмористик хикәя. Ул аңа гаҗәпләнәдер ул охшаганда, стель яндашасак. Менә мин аны хәзер дә кабатлап булмый. Консерва, килки консервасын бер вакытта, килси консервасы, ипи, конфит, тозлаган кәбестән бер вакытта шуны ашарга һәм чәй эчә шул вакытта. Менә шушы әйберне ашаган кеше гаҗәпләнәдер. Хәзер тагын берәү бар бит. Мин гадимдә бар әле. Ничек әйтәм, килки консервасы ашыйсың, шунда кәбестә кабасың, тагын әле ипи кабасың, тагын анда бик күп бер баллы конфит чәй эчә шуның белән. Мин шушыны кертдем нигә үземнең хикәядә шулай. Вафаты вакытында интервью бирде Туфан абыйның, мәрхүмнең истә калган Туфан абыйның интервью биргәне. Тегеннән сорыйлар, Мөдәррис Әгъләмов турында сөйлиләр. Бар диде шагыйрьләр, шундый шагыйрьләр, ике төрле шагыйрьләр бар. Беренчесе табигатьтән берилгән шагыйрьләр. Икенчесе менә үзләре хезмәте белән, үз хезмәтләре белән, үз укулары, белемнәре белән шагыйрь булган язучылар бар, язучылар бар. Бу чынлап та шулай. Табигатьтән берилгәне менә Мөдәррис абый шундый шәхесләрнең берсе иде безнең. Амин, урын җәннәттә булсын. Урын җәннәттә. Рәхмәт.